Агымдагы елда илебез белән бөек җиңүнең 75 еллыгын каршылыйбыз. Шул уңайдан «Җиңү йөзләре» дип исемләнгән китапның яңа чыгарылышы әзерләнә. Биредә бөек Ватан сугышы ветераннары хакында материаллар тупланачак. Проект халыкара һәм тарихта иң кан куйгыч сугышта катнашучылар истәлеген саклауга юнәлдерелгән. Китапка кертеләсе ветераннарның батырлыклары турында мәгълүматларны җиңү волонтерлары хәрәкәте активистлары җыя. Башкортстан Республикасы волонтерлары Александр Юдин, Ринат Чубараев һәм Алия Кабирова узган шимбәдә бөек Ватан сугышы ветераны Мәгъруф Карип улы Кариповның хәлен белеште, аның белән әңгәмә корды. Вам небольшой подарок, знак внимания от нас. Сегодня будем вас фотографировать для одной книги. Помните, вам книгу, наверное, уже вручали когда-то, да? На столе вот. он каждый Сейчас будет день к 75-летию такая книга, и фотография ваша будет там новая. Совершенно. Вот. Каждый день иногда листает. Әйткәндә, ветераныбыз 1942 елның февралендә бары тик 19 яшендә үз теләге белән фронтка китә. Һәм җыяу бөтен Европаны узып, хәтта Берлинга җитә. Кызыл йолдыз, 3-нче дәрәҗәдә дан, 1-нче дәрәҗәле Ватан сугышы орденнары, сугышчан казанышлары, батырлык, Берлинны, Варшаваны алу өчен һәм башка медальләр. Сталинның рәхмәт хатына ия шәхес ул Мәгъруф Карипов. Ил азатлыгы өчен көрәштә ветераныбыз 4 тапкыр яраланган, контузия алган. Бүген Мәгъруф ага яшь буынга бары бер теләктә. Тынычлык булсын, семья белән яшәсеннәр, йорт иле булсын, мала сарасын, балалары булсын, балалары үз вакытында тәрбияләп, үстереп, укытып, кияүгә берсен. Сегодня волонтеры Победы приехали в Илишевский район, чтобы встретиться с участником Великой Отечественной войны Магруфом Кариповичем. Большая честь встретиться с этим человеком лично, сфотографировать его для книги «Лица Победы», которая выйдет в преддверии 75-летия Победы в Великой Отечественной войне. Одна из главных задач нашего движения и, в принципе, всей молодежи республики и неравнодушных граждан, чтобы успеть навестить каждого ветерана Великой Отечественной войны, который проживает в нашей республике, и сказать спасибо лично им за их выдающийся подвиг. В Илишевском районе действует одно из местных отделений Всероссийского общественного движения «Волонтеры Победы». Целью этого движения как раз-таки является вовлечение молодежи в деятельность по сохранению памяти об ветеранах Великой Отечественной войны, о победе в Великой Отечественной войне. И очень здорово то, что это отделение прекрасно с этим справляется. Луиза Шарафутдинова, Илеш, телерадиокомпаниясы.